Мәскәү үзәгендә Татарстан утрауы. Башкаланың йөрәгендә матур йорт урнашкан. Ул Татарстан Республикасының элемтә үзәге булып тора. Татарстан Республикасының Россия Федерациясендә тулы вәкаләтле вәкиллеге 1994 елда Татарстан президенты указы белән оештырылган. Бу елның апрелендә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Россиядә Татарстанның тулы вәкаләтле вәкиле Равил Калимулла улы Әхмәтшинның вазифасын башкарганга 15 ел тулды. 23 апрельдә Равил Әхмәтшин шулай ук зур шәхси датасын 65 яшен билгеләп үтә. Равил Әхмәтшинның белеме һәм тәҗрибәсе һичшиксез. 1982 елда ул Казан дәүләт университеты тарих-филология факультетының татар теле һәм әдәбияты бүлеген тәмамлаган. Безне монда каршы алды безнең куратор, легендарный шәхес Җәмил абый Зайнуллин, безнең ул гарәп белгече, ул вакытта әле Ирактан кайткан посольстводан гына. Фәкать беренче ул безне кабул итте, безнең группаны. Менә бу зданиедә легендар шәхесебез, минем диплом җитәкчесе Диләр Гәфин Тумашева булды инде. Бу зданиедә безне укытты Фулрапа Сафиуллина, легендар шәхесләр инде. Фәйм апалар һәм башкалар шуларны һәр вакытта искә алып, җылы итеп күңелгә алып торабыз. Чөнки безне күп әйбергә өйрәткән укытучыларыбыз. 1992 елда юридик белем алган. Россия Федерациясе хөкүмәте каршындагы финанс академиясендә белемен камилләштергән. Юридик фәннәр кандидаты, отставкадагы милиция генерал-майоры. Менә монда минем нәсел шәҗәрәләре 1595 елдан. Менә минем 57 туганнарым, 57 кеше. Бабайлар, апалар 57 кеше без инде барыбыз да. Бәребер әни янына шулар байталар, яни шуларны оештырып, теге класс анасы шикелле кунак итеп, әйләндереп, аралаштырып, шул вафат булганча шулай кешене җыеп, әни бу дөньядан китеп барды, бөтенләй бер сүтелеп китте сырады. Шул бер кичкенә генә авыл әбисе күпме дистәләгән кешеләрне оештырып торган төп йортта. Озак еллар буе тулы вәкаләтле вәкиллектә 2 югары дәрәҗәле профессионал Эмиль Венер улы Фәйзуллин һәм Динә Зиннур кызы Аляутдинова эшли. Бу 2 хезмәткәрнең җаваплылык даирәсе бик киң. Күп милләтле Татарстанның уңай имиджы, инвесторларның, чит ил делегацияләренең һәм башка илләр җитәкчеләренең визитларын әзерләүдә тулы вәкаләтле вәкиллекнең зур өлеше бар. Татарстан җитәкчесенең барлык рәсми сәфәрләрен вәкиллек оештыра. Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә ел сайын 60 көн үткәрә. Һәр визит уртача 15 очрашуны үз эченә ала. Әлбәттә, бүгенге көндә сезнең хезмәтегез тагын да кирәк. Будем работать во благо нашей республики, народа нашей республики, во благо нашей большой России. Проектларга күз салыйк. Мәскәү хөкүмәте белән берлектә Асадуллаев йорты янында Габдулла Тукайга һәйкәл куелды. Ул Мәскәүдә Татарстанның символына әверелде. Икенче мөһим проект герой шагыйрь Муса Җәлилгә һәйкәл ачу. Мәскәүдә Татарстан мәдәнияте көннәре кысаларында 2014 елда Троекуров зиратында маэстро Фаат Мансуровка һәйкәл ачылды. 2018 елда Мәскәүнең Данилов зиратында Татарстан вәкиллеге инициативасы белән танылган халыкара журналист Фәрит Сәйфелмөлековка һәйкәл куелды. Татарстанның тулы вәкаләтле вәкиллеге берничә елдан бирле Фаат Мансуров истәлегенә мәдәни хәйрия чаралары үткәрә. Җыелган акчаларны Фаат Мансуров исемендәге фондка юнәлтә. Анжела Вавилова инициативасы белән бу елгы чарада 3 миллион сум акча җыелды. Ике 2010 елдан бирле һәр җәй Мәскәүдә Татарстан көннәре үткәрелә. Ул республикадан чыккан татарларны гына түгел, башкаларның сәнгатькә мәхәббәтле барлык кешеләрен берләштерә. Тулы вәкаләтле вәкиллек каршында төркемнәр оештырылган. Медиа-клуб 100дән артык журналистны берләштерә. Табиблар клубы 120 иң яхшы табиб. Офицерлар клубы Россия ветераннары һәм хәрби хезмәткәрләре 200 кеше. Мәдәният һәм сәнгать эшлеклеләре клубы
Иҗтимагый оешмалар җитәкчеләре советы, Яшьләр советы, Татарстан җирлеге оешмасы. Яшьләр советы 2013 елда оештырылган һәм Мәскәү югары уку йортлары, татар студентлар җәмгыятьләрен, шулай ук Мәскәү төбәге иҗтимагый оешмаларын берләштерә. Вәкиллек яшьләр белән эшкә аерым игътибар бирә. Хәрәкәт яшьләр проекты конкурсы, Мәскәү Татарстан күпере форумы, үзенең масштабы һәм әһәмияте ягыннан зур булган ике чараны искә алмаска булмый. Сабантуй – бөтен Мәскәү халкы өчен милли бәйрәм. Рамазан чатырында Татарстан көне, рухи агарту чарасы. Рауил Әхмәтшин Татарстанның тулы вәкаләтле вәкиле вазифасындагы 15 еллык эшчәнлеге дәвамында меңләгән очрашу, йөзләгән ире чара үткәрде. Эшенә мөнәсәбәте белән күп кешеләрне рухландырды. Оешманың эш нәтиҗәләрен җитәкченең шәхес масштабы буенча бәяләргә була. Бүгенге сәяси ситуация Татарстан вәкиллегенә читтә калырга мөмкинлек бирми. Даими рәвештә гуманитар ярдәм җыела, вәкиллек җитәкчелеге махсус хәрби операция зонасына барып, сугышчыларыбызга мөмкин булганча ярдәм итә. Татарстан вәкиллегенең югары дәрәҗәдәге эше Мәскәүдәге барлык татар оешмалары өчен үрнәк булып тора. Рөстәм Миңнеханов еш әйтүенчә, татар телен саклау күп өлештә энтузиастларга бәйле.